Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм бүген тапшыруыбызга килгән хатны без Шәмәрдәндә яшәүче Марат Илсун улы Кәримовтан алдык. Мин 2020 елда юл һәлакәтенә очрадым. Хәлем авыр иде. Бик озак дәваландым. Миңа беренче медицина ярдәме күрсәткән һәм дәвалаган врачларга, табибларга үземнең олы рәхмәтемне шушы хатым аша җиткерәм дип яза ул. Менә алар ак халатлы шәфкать ияләре. Саба үзәк шифаханәсе баш табиб урынбасары Илмира Госмановна, терапевт Марат Бариевич, хирурглар Илгиз Габдулхаевич, Рамил Шайханурович, неврологлар Рамазан Мөдәрисович, Рина Марселевна, Шәмәрдән шифаханәсе баш табибы Нәҗип Нәҗметдинович, терапевтлар Гөлсинә Азатовна, Ләйсән Фиргатовна, Ибрахим Хатипович, баш шәфкать туташы Гүзәл Фәритовна, регистратурада эшләүче Данира Мухтазировна. Сез ул лайык зурлау хөрмәткә, яшәгез сез гел-гел рәхәттә. Һәр көн туйып хөрмәт игътибар, чын кайгырту, кадер игътибар. Үткәннәрдә калсын авырлык, ташламасын саулык, сабырлык. Яшәгез сез җирдә ям табып, һәрбер көнегезгә шатланып. Хөрмәтле медицина хезмәткәрләре, сезне чын йөрәктән һөнәри бәйрәмегез медицина хезмәткәрләре көне белән дә тәбрик итәм. Сезнең хезмәт гадәттән тыш җаваплы һәм иң олуг хөрмәткә ия. Сез дөньядагы иң кадерле кыйммәтләр, кешеләр сәламәтлеге, кеше гомерләре өчен җавап бирәсез. Ак халатлы кешеләр безнең һәрберебез өчен өмет һәм шәфкатьлелек билгесе. Һәрберебезнең язмышы сезнең һөнәри осталыгыгызга һәм тәҗрибәгезгә бәйле. Әлеге бәйрәм көнендә сезгә һәм якыннарыгызга чын күңелдән нык сәламәтлек, иминлек, тынычлык, бетмәс төкәнмәс көч, куәт телим. Сез ярдәм кулы сузасыз, авыру сырхауларга, өмет утын кабызасыз, өметен җуйганнарга. Иң яман ширдән дә гүя терелтә нурлы күзегез, һәммә дарудан сихәтле сезнең ягымлы сүзегез. Шәфкатьле йөрәгегез өчен, булганыгыз өчен түзем. Чын күңелдән рәхмәт сезгә, сау сәламәт булыгыз. Зур хөрмәт белән Шәмәрдәннән Марат Илсун улы Кәримов диелгән әлеге рәхмәт тәбрикләү хатында. Хөрмәтле медицина хезмәткәрләре, инде бу теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм алда көтелгән матур бәйрәмегез белән дә сезне чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт сезнең барлык хезмәтегезгә. Тормышларыгызда, эшләрегездә зур уңышлар юлдаш булсын сезгә. Çiçekler, appak yazlar miken, ak ümitler miken gözlerde, aklı gözler, aklı kuzlab ütken, ömür uzun indi tüslerde, ak güllerden, şancılası alıp, yüreklerge salasıydı, ak şeşekler, kırık appak bulup, saf күңелле қаласıydı. Yaşау деген татлы сүзгә сыйган, сер ачкычы кайда күңелләр, таң күзеннән гүя безнең гомер шык тамчысы булып төгелә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде, ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Tacım, üze aşı jiller, şanlar yılı şul çaklı işlerge, ak şeşekler yıldız bulup yanar, ümit nuru süngen kişlerde, ak güllerde, can çılısı alıp, yüreklerge salasıydı, ak şeşekler kebek appak bulup,
күңелле каласы иде, саф күңелле каласы иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруына килгән котлау хаты бүген менә шул иде. Һәм алдагы көннәрдә без сездән дә матур тәбрикләүләрне көтеп калабыз. Якыннарыгызны үзегезнең Саба дулкыннары телевидениесе аша бергәләп тәбриклик һәм бәйрәмнәрегезне бергәләп үткәрик. Бүгенгә инде тапшыруыбыз, чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Без сезнең белән саубуллашабыз. Кичләрегезне күңелле, файдалы итеп үткәрегез. Ә инде алда сезне Саба Сабан туеннан булган матур мизгелләр көтә. Бездән аерылмагыз.